Кеше гомере аккан судай сизелми дә үтеп китә. Менә инде бүген үзенең олы 80 яшьлек юбилеен якташыбыз, зур Черклей авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Куликова Ханифә Абдул кызы каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән ихластан улы Рәшит, килене Рәмзия, оныклары Расим, Галия, кызы Расимә, кияве Ришат, оныклары Рамил, Динара һәм Регина котлыйлар. Еллар узган сайын адәм баласы үзенең туган көннәрен сабыррак каршы ала башлый. Артка борылып караган сайын узган гомер юллары күз алдына килә. Үтелгән юллар заяга узмаганмы? Ходай тарафыннан бирелгән гомерләрне юкка яшәмәгәнменме? Менә шуларны әкрен генә барлый башлыйсың. Әниебезнең дә үз гомерен барлап, моңсуланып та, шатланып та алырга хакы бар. Әниебез безнең тумышы белән Троев авылыннан. Үз тормыш юлында чын мәхәббәтен, кадерле әткәебезне очратып, киләчәккә якты өметләр баглап, безне балаларын дөньяга тудырганнар. Ләкин парлап канат кагырга аңа бары 10 ел гына язган булган. Бик иртә әтиебезне югалтып, ул кочагына безне сыйдырып, ялгыз калды. Әниебез әти дә, әни дә була белде безнең өчен. Газизыбыз бик таләпчән иде. Ничек укуыбызны, ни белән шөгыльләнүебезне һәр вакыт игътибарында тотты. Шуңа дадыр инде, без барыбыз да начар юлга тай булмадык. Әниебез үзенең үрнәгендә һәр вакыт дөрес булырга, туганлык җепләрен сакларга өйрәтте. Эше никадәрле тыгыз булса да гомере буе җиләк җимешен үстерде. Өстәлдән тәмле камыр ризыклары, өебездән кунак өзелмәде. Ничек кенә булмасын, бүгенге тормышыннан бик канәгать Газизыбыз. Шулай булмый ни. Җылы өе, табын тулы сые бар. Таяныр терәге бала оныклары янында. Туганнары да әнкәй йортында еш кунак. Әнинең хәлен белешеп кенә торалар. Әнкәебезнең куллары бер кайчан да эшсез тормады. Безне, балаларын үстергәндә күпме йокысыз төннәре, борчулы көннәре булгандыр. Без аның бер кайчан да зарланганын ишетмәдек. Сабыр канатлы ул, изге күңелле, җыр сүзле, кулыннан килмәгән бер генә эш тә юк. Һәр вакыт кешегә ярдәмчел, тырыш, уңган булган булды ул безнең. Әнкәй, сәламәтлек белән тулы бәхетле көннәр, тән, җан саулыгы, рух ныклыгы телибез сиңа. Моннан соң да кояшлы иртәләргә, сандугачлы язларга, чәчәкле җәйләргә куанып, балалар хәсрәте күрмичә, хәерле озын гомерләр кичерсәң иде. Ходай биргән гомереңне сау сәламәт булып, шатлык сөенечләргә төренеп, туган йортыбызның нуры булып, һәм оныкларыңның, без балаларыңның хөрмәтен, ихтирамын тоеп яшәргә язсын сиңа. Әле һаман без дип яшисең син. Күптән инде зурлар булсак та, аз булыр күгәнкәй синең өчен нинди изгелекләр кылсак та. Һәр вакытта булдың өйнең яме, тормышта безгә син терәк. Озак яшә, һәр чак сәламәт бул. Син бит әнкәй безгә бик кирәк. Җан рәхәте бирсен Ходай сиңа, тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп булсын әле озак еллар, матур итеп бергә яшәргә. Хөрмәтле Ханифә Абдуловна, олы 80 яшьлек юбилеегыз котлы булсын. Без дә бала оныкларыгызның бар изге теләкләренә кушылабыз һәм бүләккә алыр сайлаган җырны тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз. Әнкәйемнең җылы сүзләреннән моңсу дөньям балкый ямьлерәк. Әнкәй мичтән алган җылы икмәк,
alma hürmelerden temliren Ənkəyimnin жылы süzlərindən Sağış burşularım tarala Ey Xudayım ғəziz ənkəyimni Bələ qazalardan orala Ənkəy bəğrim sünməz jırım bitsin İn qədirli yaşav jırım bitsin Tırmaş yollarımda bul yenəşə Qayğı көрмән kəymən yaşa Ənkəyimnin жылы süzlərindən Sağış vuruşularım tarala Ey Xudayım ғəziz ənkəyimini Bələ qazalardan orala Ey Xudayım ғəziz ənkəyimini Bələ qazalardan orala Ənkəylərinin izgi көңеліннән Jirdə ilham alıb yaşaybiz Sizning olda мәңгі buruşlu biz Gümür bülək itkən kişi biz Ənkəyimnin жылы süzlərindən Sağış vuruşular